Булса да, ул бик кызыклы акция булып чыкты. 85 мең күп тә күп түгел, әлбәттә, күбрәк тә булырга мөмкин иде. Аның күпмедер өлеше бәлки үзебездә әзрәк кенә теге өстән кушыла булгандыр. Ләкин бик кызык булды бу көннәрдә. Әлегә кадәр менә Австралиядәнме, Сахалиннанмы, Америкадан кешеләр без кушкач инде, диктант язганнарны фото, видеога төшерәләр дә җибәрәләр һәм тикшерәләр, алдыгызмы, безне куясызмы дип. Шундый мавыктыргыч әйбер булып чыкты бу. Һәм бу кирәк әйбер икән. Һәм менә бу диктант дигәндә нәрсәне аңлата бу? Бу диктант язуда катнашкан кеше хаталы язса да, димәк, бу ипи-тозлык белә торган кешеләр. Менә безнең Көтелмәгән әллә нинди ерак илләрдәге кешеләр һаман да җыелганнар, 20 кеше җыелган икән, ерактагы, Австралиядәге, Канададагы. Димәк, болар ни, һәм көтелмәгән илләр әле ул. Яки анда Бурятиядә, менә шулар. Шул ук вакытта кайбер төбәкләрдән җыела алмаганнар. Парижда яшәүче ике милләттәшебез чиратлап Берсе диктант укыган, берсе язган. Берсе инде, тагы берсе өендә турыдан-туры Татар-информ укыган нидән текстны шулай язган. Ну, бездә бит Парижда Сабан туе үтте. Шунда йөрергә мөмкин. Димәк, алар кайберләре тапмаганнар, ә кайберләре, мин аларның исемнәрен әйтәсем килми, интернетта бик актив катнашалар. Исемнәре, фамилияләре татар. Бик актив чыгыш ясыйлар. Ләкин алар аңламый. Алар диктант яза алмый. Ягъни диктант язу ул ипи-тозлык, арашырлык, әз булса да тырышкан һәм язырга тырышкан, омтылган дигән сүз. Мондый чаралар тагы да күбрәк булырга тиеш. Аны тагы әйтербез, тагы мин үзем дә берничә тагы шундый флешмоб уйлаган идем. Кирәк бу. Мавыктыра торган. Ләкин бүген темадан чыкмас өчен ул якларын әйтмим. Ләкин менә мин сезгә әйтәсе килә, менә бу татарлык дигән сүзне мин аңлыйм идентичность, үзбилгеләнү, милли үзбилгеләнү дигән фәнни ягын инде. Мин үзем журналист булсам да, бик фәнни ягын бик каты күптән өйрәнәм. Мин шул Татар конгрессының беренче елыннан бирле, 28 ел буе шуның белән шөгыльләнгәч, уникенче елда Татар конгрессы корылтае алдыннан хөкүмәт кушты идентичность буенча дәүләт программасы алдырдылар. Һәм аны бер төркем галимнәр концепциясен булдырдылар. Без аны делегатларга тараттык. Интернетта мин аны бик күп тапкыр яздым, ләкин аны бүгенгә кадәр ул концепцияне тотып укыган кеше юк. Бик сирәк, әгәр дә сез укыган булсагыз, менә бу сораулар җөйләр табылган иде. Әлбәттә, ул катлаулы урыннары да бардыр. Шушы концепция нигезендә дәүләт программасы төзелде. Татарстан хөкүмәте. Һәм ул ничәнче, беренче тапкыр ул программа эшли башлады унөченче, ундүртенче елда. Һәм ел саен шушы программаның үтәлеше баруы турында хисап чыга. Бу хисап хөкүмәттә министр, министрлар, мәдәният министрлыгында җыелып журналистларга әйтелә. Һәм бу дәүләт программасының текстын сез интернетта таба аласыз. Ягъни менә бу сөйләгән безнең обывательский, дилетантский сүзләребез Дәүләт һәм хокук дәрәҗәсендә эшләнгән һәм аның беренче өч-дүрт бит преамбуласында әйтелгән фәнни яктан. Гади халыкка без шуны аңлаешлы Мин сезгә тәкъдим итәм тел нокта татар нокта ру дигән сайтны ачарга һәм сез шунда табачаксыз идентичность дәүләт программасын. Һәм анда табачаксыз әле сез Татарстан халыклары телләренең гамәлгә кую программасын. Һәм анда игътибар белән карасагыз, күпме акча салынган табачаксыз. Идентичностька ел саен 25 миллион салына. Дәүләт Татарстан халыклары телләре һәм бигрәк тә татар телене программасы ел саен 150, 180 бу бит әле агымдагы мәктәпләрне асрау, матбугатны асрау түгел, бу өстәмә чаралар. Һәм аларның шактый гына өлеше файда китерә, һәм пресс-конференция әйтелә, һәм аның хисаплары да шунда куелган. Ләкин алар шундый җайсыз керергә, инде карагыз. Мин аларны PDF форматында булса архивка җыеп барам. Ләкин кайчан бу турыда сөйләшәбез? Кайчан якаларыннан алышабыз? Кайчан ул теге ниләрне, чараларның планнарын бит үзгәртергә, камилләштерергә кирәк инде. Менә мәсәлән, минем, минем кулда булса, милли үзаңны арттыра торган роликлар, мультикларны ун тапкыр арттырыр идем. Һәм туган телне һәм татар телен белгән үзебезнең якташларга ниндидер стимуллар эшләтер идем. Бигрәк тә мәгарифтә эшләгәнме, башка нидә. Ягъни бу эш теге дилетантский гына түгел, бу фәнни яктан уйланган эш һәм безнең милли җәмәгатьчелек, журналистлар, укытучылар аны ишеткәне, белгәне дә юк һәм бу теге әкрен генә ни теге саботаж эшләргә теләгән заинтересованный кешеләргә бик җайлы. Инде хәзер практика ягына килгәндә, менә сез сорау куйдыгыз, нәрсәләрдән тора дип идең. Менә әйтәм, менә бу китапны без чыгарган идек 2002 елда. Әйе, әйе. Шул.